Яшәүнең һәрбер мизгеле иртәгә инде тарих булачак. Шуңа да гомер дигән иң зур бүләкне яратып, аның кадерен белеп, һәм үзебездән соң якты эз калдырып яшәү бары үзебездән тора. Тайсырның халык артисты Дилүс Ильясов үзеннән соң әнә шундый якты, матур эз калдырган артист. Татар дәүләт академия театрында уйналган Галиябану, Казан сөйгесе, Ниләфрүзгә 4 кияү спектакльләре аша тамашачы мәхәббәтен яулаган Дилүс Ильясовның тууына 100 ел тулды. Бүгенге тапшыруда студиябыз кунагы Татарстанның халык артисты, атказанган сәнгать эшлеклесе Луара Шакирҗан Дилүс Ильясовның тормыш китабыннан кызыклы сәхифәләр белән бүлешер. Луара ханым, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Чынлап та менә милли театрыбыз үсешендә Дилүс Ильясов дигән зур исем, ул әлбәттә инде алтын хәрефләр белән язылган. Дөрес. Менә сөйләп китегезче, менә без 100 ел инде бер гасыр узса да, без аның әлбәттә инде иҗатын онытмыйбыз һәм онытырга тиеш тә түгелбез. Әйе. Мин менә шуны әйтергә яратам кайвакыт. Башка сәнгать иҗат кешеләреннән аермалы буларак, композитор, рәссам, шагыйрьләрдән әсәрләре кала. 200 елдан соң да аларны бүген язган кебек укырга була. Әмма театр артисты үзе исән чакта җанлы килер сәхнәдә уйный, аннан соң да аның турында истәлекләр сөйләү генә кала. Әле ярый хәзер инде менә шөкер телевизион тасмалардан кар ялабыз, ләкин ул барыбер сәхнә түгел. Шуңа күрә менә әйтәләр, аны сез сәхнәдә күрсәгез иде диләр. Менә Дилүс Ильясов та шундый артистларның берсе иде. 1981 елда Камал театрында бер зур фаҗигале югалтулар була. Дистәгә якын иң әйбәт артистлар, Шамуков анда, бөтен халык артистлары, Халитов, шулар арасында Дилүс Ильясов та Чаллыда гастрольдә вакытта аңа инсульт була. Аңа әле 59 гына яшь була. Менә санасагыз, инде 20 елдан артык ике буын тамашачы аны белми. Инде безнең аны күреп, аның белән бергә сәхнәдә уйнаган артистларыбыз да сирәгәя. Ләкин менә мин аны студент чакта күреп калдым. Ул чынлап та гаҗәеп талантлы артист иде. Тормышта да аның турында гел әйтәләр шулай. Ул бик әдәпле, менә якты дип әйттегез, әйме, чынлап та якты кеше, затлы кеше, тәртипле кеше, пөхтә һәм әлбәттә бик талантлы, киң кырлы талантлы. Үзе шибәр иде ул, бик олы яшьтә күрсәк тә иде без аны, бөтенләй дулкынланып торган чәчле, зәңгәр күзле, һәм ул бик музыкаль, ул гитарада уйный, ул романслар җырлый, ул искиткеч биюче. Ул бик нечкә күңелле, бик нәзакәтле кеше булган дип сөйлиләр аның белән бергә эшләгән актерларыбыз. Гастрольләрдә, мәсәлән, без әле кунакханәдә булабыз, ул инде әйдәгез утырмагыз монда, әйдәгез табигатькә дип, авыл җирләре булса бигрәк тә алып чыгып китә иде безнең табигатькә дип. Кояш батканны да моңланып карап утырыр иде ул, кояш чыкканны да, һәм ул бик оста балыкчы булган. Бөтенесен балык белән сыйлаган, ухалар пешергән, менә шундый бер табигатьне бик яраткан, бер үзе дә шундый бер гүзәл табигатьле кеше булган ул. Беркайчан беркемгә бернинди каты сүз әйтмәс, сүгенү сүзләре белмәс. Ул затлы иде, чын менә шундый тәрбияле, интеллигент, сәхнәдә дә кирәк булса менә дигән интеллигентны уйнаган, ул кирәк булса ак офицерларны да уйнаган, хәрбиләрне аңа бик күп уйнарга туры килә, үзе дә хәрби. Кирәк икән ниндидер бер гади авыл кешесен уйнарга мөмкин. Менә шундый искиткеч киң диапазон, ул аларның барсында кулланып бетерә дә алмагандыр инде, әмма шушы яшькә кадәр, 59-га кадәр уйнаган рольләре дә аның безнең театр тарихын бизәп торалар. Зәңгәршәлнең урман сәхнәсендә аның чигән егете булып бигәнен тамашачы узак итеп кул чабып, аны җибәрми торалар сәхнәдә. Менә инде һәм сүз буенча да ул театраль гаиләдә әлбәттә үскән, аны әйтми ярамый. Ул менә шулай аны сәхнәдә күрсәң дип әйтә торган Гөлсем Камская атаклы актрисаның улы. Әтисе шулай ук бик талантлы режиссер Гали Ильясов. Әстерханда туа Дилүс Ильясов, алар Әстерхан театрында эшләгән чакта әтиәниләре. Һәм әтисе аның бер тарихи роман, тарихи әсәр язып куя. Гали Ильясов анда Симбика ролендә әниләре Гөлсем Камская була.
әтисе дә шунда катнаша, һәм инде 3 яшьлек Дилис Үтәмеш Гәрәй малайны да уйный. Менә шулай итеп, әйтерсең, ул артист булыр өчен туган. Ләкин алай да ул укыган вакытта хыялламый алай артист булырга. Аннан соң аның тагын шуны да бу урында әйтеп китәргә кирәк, әтиләрен Гали Ильясовны халык дошманы дип кулга алалар. 37 елда бу вакытта аңа кадәр 15 яшьлек үсмер була. Аның инесе бар иде әле, Әсфан Ильясов, ул атаклы радио режиссеры. Менә шул вакытта инде халык дошманы малайлары дип аларны әниләрен Гөлсем Камскаенда театрдан алып китәләр, бераз утырып чыга, төрмәләрдә балалар икесе ике якта балалар йортында була. Менә шундый фаҗиганы да күргән алар. Аннан соң 20 яше тулмаган килеш Дилис Ильясов Бөек Ватан сугышына китә. Артиллерист, пулеметчик һәм уланда Кызыл байрак орденына лайык була. Бу инде ниндидер бер шәхси батырлык эшләгән кешегә генә бирелә. Менә шундый һәм аның бер истәлеген әйтеп китим. Мин дә сугыш вакытында менә ничектер арып, һөҗүмнән соң бөтен солдатлар инде яттылар, хәлләре дә юк, бөтен яртысы инде һәлак булган. Шул вакытта артистлар килә дигән бер хәбәр булды һәм алар чыгыш ясадылар. Шул вакытта бөтенесе яңадан уянды, бөтенесендә яңадан көч, куәт, дәрт барлыкка килде. Мин шул вакытта уйладым, сәнгатьнең көче менә никадәр икән. Исән-сау кайтса, мин сәнгатьтә булачакмын дип. Һәм ул кайта 3-нче курска алалар ГИТИСтагы татар студиясына, уланда билгеле Шахсен Санзяровалар, Бикчәнтаев, Разат Исәмәтләр белән бергә укып кайта һәм театрда эшли башлый. Менә беренче рольләре әйттегез яшь вакыттан бөтенесе музыкаль геройлар. Галиябануда Хәлил, Акалфакта Бакый, Казан сөлгесендә Ильяс. Аннан соң аның инде юмор, комик, сатирик таланты ачыла. Мәсәлән, Диләфрүзгә Дүрт кияүдә галимне уйнаган иде ул. Ул шундый кызык иде. Ул бер комик, клоун төсле, ләкин ул аны шундый ышанып башкара. Кыскасы, бик күп төрле рольләрдә уйнады инде. Ул үзе кыялланган король Отеллода Ягын уйнарга, ләкин аңа Родриголәгә. Менә Чит ил классикасы булсын, үзебезнең милли классика булсын, заман әсәрләре булсын, Туфан Миңнуллинның Ир егетләр дигән спектакленнән бәлки әле архивларда сакланадыр да. Анда алар Габдулла Шамуков, Фуат Халитов белән уйныйлар. Менә шулай итеп ул татар театрының үзенең күп кырлы таланты белән шундый онытылмас образлар калдыра, алар тарихта язылган, күргән кешеләр, бәхетле тамашачыларыбыз. Аның үзенең 2 гаиләсе булды. Алар укыган вакытта ук дуслашып, танышып, гаилә кырдылар. Гәүһәр Камалов белән шулай ук Камаллар династиясының бер вәкиле. Бу инде Ильясовлар династиясы дип әйтергә була. Аннан соң аның тагын бер гаиләсе булды. Театрда Флора Хамитова дигән актриса белән алар яшәделәр. Аларның Чулпан исемле кызлары. Менә шулай итеп Дилис Ильясов, беләсезме, менә бу урында тагын шуны да әйтәсем килә, кыска гына бер мисал. Күптән түгел Якушенко дигән СССРның халык артисты, Качалов театрының артистының 125 еллыгы булды. Горький музейында Качалов театры аны оештырды. Ләкин менә театр артистларыннан нәрсә кала, алар турында сөйләп кенә була шул. 4-5 афиша, дистәгә якын рәсем, һәм дә ниндидер шәхси әйберләре витринада, һәм берничә генә истәлек сөйләүче. Менә шулай итеп театр артистларын үз вакытында күбрәк сөйләргә, аларны күрсәтергә, гомер узган сайын алар ничектер тоныклана бара. Ләкин Дилис Ильясовның аның туына менә 26-сында булды 100 ел. Мондый зур түгәрәк датада әлбәттә инде без вакыт табарга, искә төшәргә, сөйләргә тиешбез алар турында. Һәм безнең һәр сүзебез дуга булып ирсен. Аннан соң менә сез әйттегез, безнең инде театр артистларыннан нинди дә булса истәлек кала дип. Менә без бит инде беләбез, Камал театрының үзенең бер кичкенә генә музее бар дип әйтик инде, әйеме? Менә анда Дилис Ильясовтан берәр истәлек сакланамы? Беләсезме, менә аның икенче гаиләсе Флора апа, ул театраль кеше, балалар. Андый вакытта шундук әйберләре белән аерыласлары килми кешеләрнең. Менә яши аннан соң нәрсәләрдер ала башлыйбыз без алардан. Әмма шул мактау грамоталары ул вакыттагы, ниндидер аның кулъязмалары, аңа килгән хатлар мәсәлән, һәм бирелгән мактау
мактаулы исемнәрнең дипломнары, менә шушындыйрак әйберләр һәм әлбәттә бик күп санлы фотографиялар саклана. Аларны без инде хәзер әлбәттә электрон вариантка күчердек, күргәзмәләр ясый идек. Менә бу пандемияга кадәр безнең әле искә алу кичәләре дә матур форматта кеше залыбызда уза иде. Хәзер менә форматлар үзгәрде. Бәлки без инде Шәрик клубында шулай искә ала башлар, чөнки менә 117 сезон башланды. Шушы көз көнендә безнең Әнвәр Гобәйдуллин дигән бик яхшы эпизод артистына 100 ел тулды. Һәм Сәйяр труппасында үзенең иҗатын башлаган искиткеч актриса, сәхнә йолдызы Фатыйма Елискаяның 120 еллыгы. Без әле ничектер шулай вакыт табып аларны да искә алырбыз, чөнки искә алу барыбер дә кирәк. Әлбәттә. Аннан соң беләсез, менә тапшыруга әзерләнгәндә мин шуңа игътибар иттем. Дилюс үз әлбәттә татар исеме Дилюс Ильясов, ләкин күп чыганакларда аны ничектер русчалатып Делюс дип бирәләр. Менә моның сәбәбе нәрсәдә икән? Ул беләсезме, ул заманда газеталарда да, документларда да бер Дилюс Сабиныкы гына түгел, хаталар бик күп киткән. Анда әле безнең шрифтлар алышынуда башта гарәп, аннан соң латин, аннан тагын кириллица, шунлык белән дә аңлашыла. Гомумән аның без энциклопедияларга Делюс дип яздык инде. Менә ниндидер бер тарихын белмим, каян алганнар алар ул исемне. Әнисе аның Әсфән Ильясов. Ул Әсфән иде. Әнисе турында ул Изге сөяк дигән бик матур истәлекләр китабы да әзерләгән иде. Ул да вафат инде. Менә шундый бер кызыклы исем Дилюс Ильясов бар иде безнең. Бик матур әлбәттә. Өлкән булган артистларыбыз, менә Шивкинчылар аналарны бик яхшы хәтерлиләр. Һәр вакыт бер мактау сүзләре белән сыкланып, яратып, сагынып, юксынып искә ала торган шәхесләребез инде алар. Без аларны әлбәттә онытмыйбыз. Шундый истәлекләр сөйләп, менә шушындый башка тамашачыларда ишетерлек итеп, кайвакыт телевидениедан яки мәкаләләр язып та аларны хәтеребездә тотабыз, саклыйбыз. Алар кем әйтмешли, алар юк иде дип борчылырга ярамый дигәннәр. Мондый биекләр бар иде дип алар белән горурланырга кирәк дигән бер сүз бар. Менә шуны мин бүген дә кабатлыйм. Әйе, без һичшиксез горурланабыз. Бик зур рәхмәт, Луар апа, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Һәм инде менә шулай Дилюс Ильясов истәлегенә, әлбәттә инде аның рухына бу безнең менә шушы сөйләшкән сүзләребез әйткәнебезчә инде дуга булып барып ирешсен. Үзегезгә рәхмәт. Амин, шулай булсын. Бүгенгә шулар иде. Мин Азилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.